Менә шәһәр белән карасак, безнең бәләкәй генә авылларда да алар шул клуб кайты белән җыелалар, җылыда нидә туалеты бар. Шуннан автобуска утырып баралар. Мәктәпләрдә Аллага шөкер тукландыралар, өстәмә белем бирәләр. Нәрсә телисең шул булар. Да, әле бүгенге көндә эшләребез бик күп. Бүгенге көндә цифрлаштыру бара безнең. Аның киләчәк инде ул искусственный интеллект дигәне бер булачак та, шуның өчен без аңа әзер булырга тиеш. Мөмкиндер, хәрәкәтне без буракны онытмаска тиеш. Onun için nindi хыялларыбыз бар менә күз алдына китерик. Әле мин эшли башлаган вакытта 66 машинасы алып, салоннан балаларны шунда алып килделәр. Аны теге ул вакытта шундый тормышта булырбыз дип, шундый юллар булыр, шундый тормышта булырбыз дисә, бу дөрес түгел кешедер дип әйтерләр. Yıllar tez uza, gün sayın zarlansaq da, gün sayın bizning olğa tara. Hem şuna şimdi her vaqt yaxşılıqni yo'rayıq. Keləcək bununla biz tərbiyə berik. Bulanın iyiligini görəyə birinçidən. İkinciden hərəkətdə bulurğa her vaqtını. Hərəkətli bulsan, isen sağ toza bulsan, bilim gerek. Onun için indi mənə bizning töp vazifa şu məktəbdə bilim biru. Şu vaqtda hürmet balalar her vaqtını etiyenini tыңнагыз, birge kengәшегез, укытучы апаларына ин зур кешеләр сезнең өчен. Ага сезгә только тәрбия һәм белем биргән. Сез ин бай кеше буласыз инде алда берсә. Менә шушыдан укып чыкканда, бу мәктәптә белем бирү әйтәсем килә сыйфатлыгы бик әйбәт. Һәм инде безнең менә киләчәктә безнең Килдебәк авылында күпмедер балалар сабаданда барып укыйлар. Без менә бу мәктәптә дә инде менә ремонтын эшләдек. Арендный йортларны төзибез, күп гаиләләр булыр дип. Һәм инде киләчәктә бу мәктәптә дә 150-200 бала булыр дип көтеп калабыз Алла берсә. Yani olayım, көп yıllar uzmaz, көп bulsa 1 yıl, 2 yıl. Bizim önümünde park bula. Anda da şevşilerge isteme biz kübrek bir yakta yıllar tizirge deyip xiyallanabız. Şimdi xiyaldan tırmış iterse, sizin elinde gürlep tıraşak Allah verse, isen sağ bulsa. Şu için bitinizge de isenlik sağlık, bulğanın ilgilerini körege. Yine olay bir aile bakıtı. Yine o zor baylığı şuşu bağlar, bütün evlerlerini satıp alıp bula. Şuşu bayram günü bilen alğa taba, әтиәниләрегезнең сүзен тыңлап, мәктәптә шулай бит инде яхшы билгеләргә генә укып, зур уңышларга ирешеп, алга таба инде безнең җәмгыятебез өчен, республикабыз өчен, Рәсәебез өчен кирәк булган зур дәрәҗәләргә ирешкән гражданнар булырсыз дип ышанып калам. Бәйрәмегез котлы булсын, хөрмәтле укучылар. Бу мәктәптә беренче көнегез. Сезнең бу мәктәптә иң беренче бәйрәмегез. Һәм сез иң беренче тапкыр кулларыгызга әлифба китабын аласыз. Шушы мизгелләр сезнең күңелегездә, сезнең хәтерегездә һәр вакытта да яшәсен. Һәм әлифба китабы сезне тормыш юлыгызда озата барсын. Җир йөзендә төрле ни кадәрле китап бар. Бик калын да, бик олы да, кичкенә дә китаплар. Әмма барлык китаплардан иң беренче күңелләргә еңтәү башла белемгә юл алучы, тирән серләр сараена тәүге ачкыч бирүче, беренче кат шул сарайга безне алып керүче тик бер китап, аңа тиңдәш нинди китап бар тагы. Инде менә вакытың исә ул көн килеп тә җиткән. Хөрмәтле укучыларыбыз, сезгә ак юллар телибез. Тырышып укырга, укытучыларыгызның сүзен тыңларга. Инде менә шушы матур мәктәптә сез белем алачаксыз. Аның өчен район җитәкчеләренә дә, барлык мәктәп укытучыларына да, мәктәптә эшләүче
Хезмәткәрләргә дә зур рәхмәт. Җәй буе инде безне ике сорау борчыды. Берсе 1 сентябрь булса, балалар мәктәпкә җыелса ярар иде дигән. Икенчесе инде мәктәп өлгереп кенә җитә алса ярар иде дигән. Менә Аллага шөкер, ул көндә килеп җитте. Чәчәк кебек балаларыбыз утыралар. Аларның һәммәсенә дә уңышлар телибез. Укытучыларга да авыр, матур, мактаулы хезмәтләрендә уңышлар насыйп булсын. Ходай сабырлык бирсен сезгә дә. Шулай ук 9-нчы сыйныфлар өчен дә бу ел инде бик тә тырышлык, үҗәтлек сорый торган ел. Аларга да уңышлар, үз максатларына ирешергә, хыялларын тормышка ашырырга насыйп булсын. Хәерле сәгатьтә һәммәбезгә дә.